Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Берәүләр аның ургылып чыккан моңына гашыйк булса, икенчеләр сөлектәй буй сыныннан күзләрен ала алмый торсалар, мин аның итәгатьлелегенә һәм гадилелегенә сокланып туя алмыйм. Студиябезнең кунагы Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Хәерле кич, Рөстәм әфәнде. Хәерле кичләр, Айгөл. Беренчедән хәерле кичләр, хөрмәтле җырмың сөюче дусларыбыз. Рөстәм Асаевны белмәүчеләр юктыр. Бар кеше дә беләдер дип 100% менә ышандырып әйтеп була микән, Рөстәм? Белмим анысын әйтә алмыйм. Менә әлеге минутларда Татарстан Яңа гасыр каналын караучылар һәм шулай ук инде Болгар радиосы дулкыннарын тыңлаучылар һәм караучылар өчен чираттагы мәгълүмат булыр. Рөстәм Асаев студиябезнең кунагы. Тере тавышка җанлы концерт. Әлеге тапшыруыбызны без шулай дип бәялибез, шулай дип игълан итәбез һәм чыннан да безнең студиябезнең кунаклары тере тавышка җырлыйлар. Сәхнәдәш тапшыруы Яңа гасыр телекомпаниясе заказы белән әзерләнә. Сине Башкортстаннан икәнлекне беләбез. Опера һәм балет театрында Уфада эшләгәннән соң Казанга күченеп эстрада юнәлешендә эшли башлавыгызны да беләбез. Җитди сәнгатьтән китүе ничегрәк булды? Авыр булмадымы һәм ни өчен? Шуннан да мин Уфада иҗат иткәндә дә инде опера балет театрында да эшләдем. Шулай параллель рәвештә эстрада юнәлешендә дә бардым. Шуңа күрә инде шуннан да театрдан китү ул бик авыр. Профессионал яктан караганда, чөнки ул коллектив, анда бергә кайнашып, иң бөек иҗат юлында кайнап яшәгән вакытта инде гомумән алганда яшәү урынында күреше, әмма ләкин монда Казанга килү инде мин бер генә секундка да үкенмим. Һәм бүгенге көндә Аллага шөкер үзебезнең мәркәзебез Казанда иҗат итеп, гаилә корып, рәхәтләндереп яшәп ятам. Шуңа күрә мин бернинди үкенечсез уны әйтә алам барлык тамашачыларга. Инде Уфада иҗади яктан да, шәхси тормышыңда җайланган булуга да карамастан, булган бар нәрсәне ташлап чыгып китүе авыр булмадымы? Һәм аның булгандыр инде ниндидер җитди сәбәпләре, шулаймы? Сәбәпләр булгандыр инде ул вакытта. Беренчедән, үземне ничектер менә адәм баласы бит бер баскычта бара-бара да аңа үзгәрәсе килә. Гомумән иҗатта да ул, тормышта да, шәхси тормышта да гел генә бер костюм киеп йөрү булмый. Шуның кебек тормышымда менә шундый минем эчке тормышым шуны таләп итте. Шуңа күрә инде мин төрле сәбәпләр буенча аны балдан ук әйттем инде, үкенмичә мин Казанга килүемә, әмма ләкин Башкортстанда мин белем алдым, туып үстем. Һәм дә инде анда бик күп дуслар, шулай ук иҗади дуслар, укытучы, әти-әниләр, туганнар барсыдан да. Шуңа күрә күчеп китү ул бу Татарстанга килү инде ул әни иннән әтигә теге ничектер менә әни белән әти дип мин аны күз алдыма китерәм. Шуңа күрә иҗатымда да, тормышта да мин бернинди теге күрше районга гына күчеп киткән кебек. Шуңа күрә мин монда үзем өчен киртәләр юк. Мин бер республикадан икенче республикага күчеп китү турында гына соравым түгел. Соравымның асылында бәлки менә инде тормыш җайланган, киләнгән. Рөстәм Асаев Башкортстанда үз урынын, үзенең тамашачысын табуга да карамастан, тагын менә шул ниндидер яңа адым баруына сәбәп нәрсә булды икән? Сәбәп беренчесе мин Казан консерваториясына укырга, аспирантурага укырга килдем. Менә бит, тартып алырга кирәк. Мин аны онытып та киткәнмен. Шуннан да Айгөл, менә сез дөрес әйтәсез, мин инде театрда берникадәр профессионал үрләргә менгәндә, шул без инде ул вакытта мин Башкорт опера һәм театрында эшләгән дәврдә чит илләрдә дә гастрольләрдә йөрергә туры килде, спектакльләр белән, шул Португалиялар, Таиландлар, Регалет операсылары белән индеме. Әмма ләкин күземнең эчке үсешемә нәрсәдер җитешми иде. Профессионал яктан эзләнү, тавышны үстерү ягында күңелем шунда.
Һәм инде үземнең андагы укытучымда Фарзана Фаткуловна тәкъдиме белән менә Казанда аспирантурада, гомумән инде консерваториядә Борисенко Юрий Владимирович дигән укытучы, профессор. Менә аңа барып тавышыңны күрсәтеп, бәлки аспирантурага укырга кирсәң яхшы булыр иде дигән. Менә шушындый тәкъдиме белән дә, укытучым белән дә шулай ук инде Казанга килеп Ренат Зиннурович мине эшкә алды. Мин аңа бик зур рәхмәтлемен бүгенге көндә дә. Мин Казан шәһәр филармониясендә инде 13 ел хезмәт итәм, иҗат итәм. Менә аның белән дә мин бик зур бәхетле. Менә шуңа күрә бу Рөстәм Асаевка җырчы буларак Казанга күчеп китүнең уңай яклары күбрәк булган, әйеме? Бик күп булды. Шулай ук яшәргә дә урын бирделәр, эштә бирделәр. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Нәрсә канәгать булып яшәргә. Әлбәттә шулай. Тавыш турында сүз чыкты, тавышны тагын да үстерергә. Тавыш тональность буенча дип әйтәләрме соң әле? Тон буенча нинди? Мин бас баритон. Театрда басовый партиялар җырладым. Шуңа күрә инде былай итеп тә сөйләшергә булаймы? Мин инде эстрадада килгәндә инде әзрәк бераз йомшаграк, халыкны бик куркытмас өчен инде. Менә бу тормышта сөйләшә торган тавышмы? Мин үземне гомумән эшкә ясалма тавыш түгел. Юк, үзем сөйләгәндә мин инде тенор кебек үземне хис итәм эчке яктан. Ә кеше әйтә, "О, нинди тавыш әллә каян күренеп тора." Мин аны эчке яктан ишетмим дә. Шуңа гына миңа инде бөтенесе дә күрсә, сразу шундый халыкта ник туган инде. Низки түбән тавышлы Рөстәм Асаев дип. Шуңа күрә инде Ходай биргән тавыш, аны үзгәртеп кенә тенорны бас ясап булмый, басны тенор ясап булмый. Шуңа күрә табигый Ходай ни биргән шул. Сөйләшкәндә тавыш бер төрле, ә җырлаганда гомумән башкача ачылырга мөмкин. Шәхсән мин чын менә баритон, бас иротлар тавышын яратам. Әгәр дә шундый яратучылар әлеге минутларда радиолышлар янында, телекраннар янында утыралар икән, димәк, Рөстәм Асаевның җырлаганын тыңлар вакыт килеп җиткәндер дип уйлыйм. Һәм Рөстәм инде тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Әйдә, тере тавышка рәхәтләнеп, үзеңнең җырларыңны безнең тыңлаучыларыбызга, тамашачыларыбызга ишеттер әле. Бик зур рәхмәт. Кирәсе җырыбыз шулай ук. Кыр кызлары итә. Кыр кызлары җырлап, кыр кызлары елап, каңгылы дашып шак көз җиткәч. Кыр кызлары җырлап, кыр кызлары елап, каңгылы дашып шак көз җиткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр кызлары кебек сине киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр кызлары кебек сине киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кышларының. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кышларның. Йөрәк сине көтә, еллар мине сүтә, сине онытма җирдә мине барым. Йөрәк сине көтә, еллар мине сүтә, сине онытма җирдә мине барым.
көтә, еллар мине сүтә, син онытма җирдә мине барам. Йөрәк сине көтә, еллар мине сүтә, син онытма җирдә мине барам. Син онытма җирдә мине барам. Син онытма җирдә мине барам. Син онытма җирдә мин барам. Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев студиябезнең кунагы, теле тавышка, җанлы концерт. Әгәр дә студиябездәге атмосфераны камералар аша, радио дулкыннар аша җиткереп булса тыңлаучы тамашачыларыбызга, уларның, белмим, 50%-ын җиткерер иде микән. Менә монда студиядә Айгөл Хайруллина бер үзе хатын-кыз булып утыра. Хатын-кыз буларак мин бер үзем. Һәм Рөстәм Асаевның шим кара күзләреннән күземне ала алмыйча карап утырдым. Тавышына эреп киттем. Рөстәм, менә шулай ук сиңа менә хатын-кыз булса да, ират булса да, менә шундый комплиментлар күп ява торгандыр, әйме? Концертлардан соң, ниндидер тамашалардан соң күп әйтәләрме? Мәхәббәтләрен күп җиткерәләрме? Булгалы инде Айгөл. Теге әллә ни мактана алмыйм, чөнки Айгөл исемле кызлар һәр вакыт шундый комплимент әйтә инде. Чөнки тормыш иптәшем дә Айгөл исемле. Юк, исемгә генә бәйле түгелдер инде бу. Шуннан да инде ул артист белән тамаша арасында андый мәхәббәт, теге ул бит инде иҗади, синең иҗадыңа Һичшиксез. Шуңа инде артист буларак, артист бит инде ул без сәхнәдә шун мәгънәсендә сәхнәме ул актерлар киноларда, спектакльләрдә, безнең җырчылар сәхнәдә, ул дуэтларда җырлыйбыз бит инде бер-беребезгә. Анда инде шуннан да ул образга керәсең. Шун мәгънәсендә Рөстәм Асаев гына түгел, анда бөтенләй икенче кеше булып образга керергә кирәк. Шуңа күрә инде шул вакытны хатын-кызларыбыз күрә инде, һәм дә инде шуннан да андый әйбер булырга тиеш. Әгәр дә син тамашачыны гомумән алганда мин ират буларак инде хатын-кызларны кызыксындырмый микән артист буларак. Димәк, шумаданны җыеп бүтән эшкә Юнәлергә кирәк. Менә мин битараф булып утырыйм әле студиядә, әйме? Ничегрәк булыр икән? Җырлыйсы да килмәс. Вакытка карап качан бетер икән ди. Юк, алай түгел. Бик рәхәтләнеп бүгенге тапшыруыбызны алып барачакбыз һәм минем шул Рөстәм Асаев дигән шәхесне тамашачы өчен ниндидер бер яңа яктан ачасым килә. Рөстәм Асаев менә үз күзлегеннән ул нинди? Тормышта ул нинди? Сәхнәдәге белән тормыштагы Рөстәм Асаев аерыламы? Аерыла. Бер дип уйлыйм. Чөнки мин гомумән алганда кичкенә вакыттан ук бик уялчан. Мин инде менә инде беренчедән әйтеп китик, мине шортик кидерә алмадылар. Ягъни шортик кидерә алмады. Мин уяла идем. Бәләкәй чагымнан ук әйме. Мин инде җәйге сәдәдән да элек колготка киядер бит инде 5 яшькә. Шул колготкалар киеп, моны нишләптер уялчан идем. Аннары гармон алып бирделәр. Беренче малышка дигән аккордеон. Ул 5 яшьләр инде мин анда кернәп көйләр чыгарып, уйнарга өйрәндем. Минем әбием белән әби безнең бит инде теге әти төпчек булгач, элек бит шулай иде. Төп йортта кала. Шуңа күрә инде әти әни эштә. Мин инде 5-6 яшьтә идә идем, аннары соң инде мәктәптән кайтып та беренче классларда көй чыгарып, әбием инде көйләр дөресме дип, шулай дөрес улым дип, менә шулай өйрәнгәндә дә соңдан инде белеп калгач минем апалар, абыйлар теге шәһәрдән кунакка кайтканда мине уйнатасылар килә инде. Концерт башлана инде. Теге идәге бөтен гаилә әгъзаларын җыеп, утыртып тамашачыларны. Рөстәм, инде Рөстәм улым, берне уйна дисәләр, юк инде уяладырым. Теге бүлмәгә кереп, ничек тә булса, анда да уялта. Шаршауны ябып, теге бүлмәдә барыбер дә ояла гына уйныйдыр. Һәм инде үсмер вакытларда, бер 15-16 яшьләрдә генә мин шул гармончы буларак мәктәптә безнең инде татар теле һәм әдәбият укытучы Альфира апабызга бүгендә булса мең рәхмәтлемен. Ул инде менә беренчедән
әдәбиятта, татар әдәбиятында рольләргә бүлеп укып, мин ничектер миңа беренче адымнар шул булгандыр. Шыныктырды. Шуннан соң бит инде ачык дәресләр була иде. Анда инде шул беренче тапкыр кулыма гармун алып, Хәсән Туфаның әйткән идең дигән җырларын җырлап, агыла да булып агыла дигән җырларны җыр башкарып, менә ничектер үземнең классташларым, сабакташларым алдында беренчеләрдән булып ни булды инде шул миңа шул барьерны үтәргә. Аннары инде киләчәктә шул 11-10 классларда инде туйларда йөрергә, провод, армияларга затулар булды инде. Анда инде авылның шуннан соң миннән 3 яшькә олырак Ленат исемле армиягә китте. Ул гармунчы иде. Инде ул киткәч миңа гына калды бөтен дөнья. Авылда беренче гармунчылар булып, менә шул туйларда, мәҗлесләрдә мин инде үземне әзрәк оялуларны арткарак куеп, менә шулай башланып киттем. Шуңа күрә тормышта мин бүгенге көндә дә теге оялчан дип әйтергә була. Менә кибетләрдә йөргәндә таныйлар Рөстәм Асаев, тегесе бусы миңа бер яктан уңай рәхәт инде. Күңелле. Артист кеше өчен аны танып дәшкәч билгеле инде, күңел була. Икенче яктан инде менә барыбер ничектер читенрәк инде, менә уялам. Менә шул миндә артист өчен бик кирәкле нахальство юк. Менә шушы ул сәхнәдә бик кирәк. Менә шушы әйбер миндә бераз юк. Менә шуңа күрә Рөстәм шундыйрак. Менә минем бу урында беләсең Гөлназны әйтәсе килә. Чөнки нәзберек яшь кыз булуына да карамастан ул нык фикерле, кыю һәм бунтар хылыклы. Монда бит инде капма каршылык Рөстәм Асаев һәм Гөлназ Асаева арасында. Ничек менә шунда капма каршылык һәм кемнәргә яшәргә җиңелрәк икән? Менә шул бунтар хылыклы яисә шундый тере кешеләргә микән? Әллә йомшак күңелле, уялчан Рөстәм Асаев шикелләргә микән? Менә бу кемгә ничектер инде ул, буна Ходай кемгә нинди ни бирәдер бит. Мин шулайрак булсам, бунтар ничектер хамск теге нахальный ни булса, миңа килешмәс иде. Миңа сразу әйтәләр инде. Рөстәм сиңа килешми, алай әйтмә дип. Моны чөнки башкача күрергә күнекмәгән без Рөстәм Асаевны. Әлбәттә, мин инде үземне теге идеальный шундый бик таныш, бик ни түгел. Мин тоже бик кызу. Әгәр дә теге нахак сүзләр әйтсәләр, ниндидер эшләмәгән эшне эшләдең дип әйтсәләр, мин кызып китәргә мөмкинмен. Ә нишли аласың кызып киткәндә? Менә шушы ягымнан мин үземне бик хөрмәт итә алмыйм. Мин соңыннан ул кеше белән гафу итәргә, әгәр ул гаепле булса да, мин анардан гафу сорыйм. Чөнки бу тормышта 3 көнлек дөнья, без бер-беребезне рәнҗетеп яшәргә хак түгел. Ул дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә менә ул вакытта инде Рөстәм нәрсәгә кирәк иде? Соңыннан гафу итенәме Рөстәм Асаев? Әлбәттә. Итенә. Әйтәм, гафуны мин сорарга уялмыйм бер вакытта да. Әгәр дә миндә гаеп булса. Гомумән алганда кеше гаепле булса да, барыбер барып теге сөйләшүне дәвам итәргә, әйдә аралашык дигән менә фикерләр бар. Шуңа күрә күңелдә үпкә йөртергә ярамый. Без мөселман кешеләре бигрәк тә анда 2-3 сәгатьтән дә артык теге үпкәләп йөрү ярамый. Шулай бит? Шулаймы ни? Әлбәттә шулай. Шуңа күрә гафу итәргә белергә, гафу итәргә белергә кирәк. Һәм дә бу якты дөньяда рәхәтләнеп яшәргә кирәк. Алтын сүзләр. Менә бер әңгәмәдә Рөстәм Асаев мин бик йомшак күңелле дип әйткән. Нәрсәдә чагыла бу йомшаклык? Йомшаклыкка килгәндә, мин элегрәк шул яшь вакытта балаларга бик теге андый нием юк иде. Хәзерге көндә балаларга карата менә мин үземнең дә Аллага шөкер 3 балам гомумән шундый. Менә Алла тормыш булгач бит төрле хәлләр бар. Шундый вакыйгалар хәл балалар темасы анда янган, янып үлгән. Тегесе бусы шундый кайгы хәсрәтләр бар бит. Менә күпме балалар янында ниде, Кемеровда да. Менә шундый чиракта мин инде бик күңелем әрни, җылы, яшьләр тула. Менә шундый нечкә күңеллелек бар. Шул вакытта киноларда да карап та җылыйм мин. Күз яшьләре беләнме? Чынлап күз яшьләре тамыза. Бу яшерен түгел. Шуннан да андай әйбер бар менә. Нечкә күңеллелек шушы инде. Безнең нәселдә инде. Әти дә шундый минем әти теге усал да бер яктан, икенче яктан менә шушы җылакта. Менә безнең нәсел шундый. Менә күңелгә үтеп керде шундый бик матур җыр тыңлаганда, елап җибәрә аламы Рөстәм Асаев? Әлбәттә. Менә нинди җыр булды икән ул? Күңелне тетрәндергән җыр. Менә соңгы вакытта ишеткән җырлар арасында.
соңгы җырлар хәзер хәтерләп теге исемләп әйтә алмыйм. Була шундый җырлар. Ул бит уйламаган җирдә моны барасың радиода. Моны яшьләр теге хәзер инде яшьләр дибез, моны шундый тегесе булса, ул бит яшьләр арасында искитмәле талантлы җырчылар бар, җиткерә белә торган. Әйе. Моны ул теге композитор, шагыйрь һәм җырчы. Моны өч әйбер бергә туры килсә, ул бик Бомба инде ул. Бомба. Ул үзәкне, йөрәкне тетрәндерә һәм ул бит төрле җырлар, менә җырларга килгәндә, син үзеңнең күңелеңнән үткән темалар була. Шулай бит. Менә шул вакытта ул җиткерә, күзәнәкләр үзегез беләсез. Шуңа күрә шул вакытта Рөстәм җылый инде әлбәттә. Җылый. Әлеге минутларда Рөстәм Асаев безне елатырлык җыр башкара алырмы икән? Кемдернең күз яшьләре тамар икән? Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Рөстәм Асаев студиябызның кунагы. Җылатасы килми, конечно, җырлык кына. Елмайып барама, күңелең алдама, атма миңа серле карашың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, шул таңнарда килә каласың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, шул таңнарда килә каласың. Тылсымлы күзләрең, ярату сүзләрең, ышандырмый башка әйтмәсин. Җылатып җаннарны, сагынып язларны, безнең язлар килмәс көтмәсин. Җылатып җаннарны, сагынып язларны, безнең язлар килмәс көтмәсин. Ашкынма язларга, соң инде назларга, яннарымда газиз җанашым. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, шул таңнарда килә каласың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, тик таңнарда килә каласың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, тик таңнарда килә каласың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, тик таңнарда килә каласың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, тик таңнарда килә каласың. Караңгы төн үткән, таңнар нурын сипкән, тик таңнарда килә каласың. Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев студиябызның кунагы. Без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Рөстәм, концертлар белән Рәсәйнең бик күп кенә төбәкләрендә сез буласыз һәм халыкның яшәешен, аның тын алышын күреп, сизеп кайтасыз. Безнең халык менә бу урында көчле дип әйтеп буламы һәм көче нидә безнең халыкның? Чит төбәкләрдә йөргәндә чөнки ул аерым ачык күренә дип әйтәләр. Менә чыннан да мин Аллага шөкермен, безнең Татарстанда Казан шәһәр филармониясында эшләвем белән бая әйтеп киттем инде. Бәхетлебез, чөнки без бик күп регионнар белән эшлибез дип әйтергә була. Россия буенча да шулай ук мәдәният министрлыгы аша да сабантуйларга бик күп йөрибез. Һәм инде шул вакытта күрәсең инде үзебезнең милләттәшләребез
шиткә киткән сайын алар чыннан да алар сагынып көтеп алалар, җыр-моңны яраталар, үзебезнең телләрне беләләр, менә татарча сөйләшәләр, ничек кенә булса да, гомумән күбесе бик татарча яхшы сөйләшмәсә дә алар аңлыйлар һәм үзебезнең әле менә кичә генә Ростовтан, бүген иртә белән дип әйтергә була, Ростовта булдык. Анда да безне каршы алды Илдар исемле әфәнде, машинасына Илһам абыйны куеп җибәрде. Аның траеннан да төрле матур җырларын тыңлап бардык аэропорттан Ростовка барып җиткәнче. Менә инде Илһам абыйны чыннан да тыңлап, менә нинди терапиялар була бит, теге музыка тыңлап кеше менә шул кадәрле татар җырлары искитмәле икән инде менә легелектә. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә яшьләребез арасында да милләттәшләребез инде шит якка, шит илләргә чыгып китсәк инде, шит анда шул ук Сан-Францисколардан, Нью-Йорклардан да татарча гына сөйләшәләр. Рус телен белмиләр бит. Менә ничәнче теге революцияга вакытларында күчеп киткән татар милләттәшләребез бит инде, аларны бит өйрәтеп калдырганнар әтәниләре. Һәм алар телне югалтмаганнар. Өченче буын менә шулай татар телен беләләр һәм иҗат сәнгать белән кызыксыналар. Менә шунысы күңелле. Адәм баласы туган җиреннән ераккарак киткән саен, ул үзенең менә шул көндәге береккән туган туфрагын сагына, телен сагына, якыннарын сагынып яши. Һәм үзенең менә шул туган төбәк баласы, шул җир баласы булуына күбрәк тә төшенә торгандыр. Авыл дигәч менә нинди хисләр туар Самасаевта? Авыл дигәч. Авыл дигәч. Ой, авыл дигәч инде. Алсу менә Алсу дим, Вайгел. Авылны мин бик яратам. Мин менә Башкортстан Благовар районы Былышлы авылында туып үстем. Менә үземнең авыл өчен менә йөрәгемә кулымны куеп әйтәм, шул кадәр яратам, шул кадәр авылымның киләчәген күрәсе килә, бәхеттә, шатлыкта озын гомерле булсын иде. Чөнки яткач та күз алларыма китереп ятам инде. Теге йоклап киткәнче безнең авылга асфальт килгән анда. Нинди дә булса, балалар, эш, халыкка эш бар. Менә шундый теге хәзер инде бүгенге көндә кызганыч. Мин чөнки 12 яшемнән колхозда эшли башладым. Комбайнердан чынлап. Рөстәм Асаев, менә шушы интеллигент Рөстәм Асаев колхозда эшләде. Әлбәттә, 5 ел мин басуда хезмәт куйдым. Безнең инде нәрсәсе кызык иде, ул 89 елдан алып совет чоры иде. Һәр айны теге ведомость кенәгәсе эләләр, кем күпме акча эшләгән язып куялар. Менә шулай иттереп, һәм нәрсәсе кызык, Вайгел, теге пакусларда ятабыз инде, районнан автоклубка утырып, теге артистлар килә, безгә концертлар куеп китә иделәр. Менә бит нинди нәрсә, без инде пакуска ятып тыңлый идек аны. Шулай иттереп, менә бәләкәйдән колхозда булгач, барлык менә әби бабайларны сагынам, күршеләрне кайту белән инде кирип киткән күршеләрне еш кайтыламысың? Еш кайтылмый. Шуңа күрә инде әти-әни дә үпкәләп бетәләр инде. Сез кайтуын кайтасың, улым, сине күрмибез диләр. Мин күршеләр, авылдашларым белән дә шулай ук сагынып кайтам, күршәсе килә. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә шушындый уйлар белән йөреп, бик якын дусларым монда сабантуйлар уздыралар үз авылларында. Мин шушыңа кызыгып йөреп, бик күп еллар сабантуйларда йөреп, хыялым бар иде авылымда да сабантуй эшләргә. Һәм инде 2 ел рәттән 16-17 елларда сабантуй уздырдым. Уздырдым дип, бу инде минем инициатива, әмма ләкин инде барлык авылдашларыбыз белән менә шулай җыелышып, кем ничек булдыра ала, мин инде организация ягыннан һәм инде шулай иттереп 2 ел рәттән сабантуй уздырдык. Башкортстанга кайтып, Татарстан флаглары элү инде үзегез беләсез, шуңа күрә Аллага шөкер, мин барлык менә коллегаларым кайтып, бик күп безнең Татарстан җырчыларыбыз, Башкортстаннан җырчылар кайтып, менә шул минем туган авылымда, безнең бик матур авыл, тау бар, шунда урманы бар, менә шунда сабантуйлар уздырып, авылдашларны күреп, менә Вайгел шуннан да ләззәт, менә искитмәле ләззәт. Менә бая әйткән сүзгә дополнение дип әйтәгә русча, сәхнәдән торам шулай, авылдашлар рәхәтләнеп бийләр, җырлыйлар. Шуңа карап тоже җылап, күңелем беренче сабантуйда искитмәле. Аны әйтеп бетергесез түгел. Шуңа күрә менә инде хәзер үткән ел ял иттирдем. Авылдашлар барысы да сырыйлар. Рөстәм быел уздырабыз, уздырыйк инде әйдәгез дип менә. Алла бирсә, әгәр дә килеп чыкса, быел да шулай
авылдашларны, гореф-гадәтләрне менә шулай итеп кызык бит ул. Ул күңелле, кайчан Ул бергә очрашабыз. җыелу, ул Әлбәттә. бергә туплау, ничектер аралашу, ул кешеләрне күп якынайта бер-берсенә. Ул бит Айгөл әле күп кешенең хәзер инде төп йортлары да юк. Кемдер сатып киткән әти-әниләре юк, кайтыр кешеләре юк. Ә менә Сабан туйгалар 1-2 сәгатькә булса кайтып, үзләренең авылын күреп, авылның энергиясын алып, аралашып, менә ул бик зур бөек эш ул. Менә шуның белән мин җанатып тиге рәхәтләндереп, шушы эшне эшләүемә бәхетлемен, горурланам. Менә мондый эшне эшләүчеләр бүгенге көндә бик күп булырга мөмкин, ләкин мөмкинлеге булса да, теләге булмаучылар да бар шактый. Менә бу шундый чаралар үткәрү синең өчен бер яктан ул күпмедер көч сарыф итәргә мөмкин, күпмедер көч таләп итәргә, шул вакытта аның финанс чыгымнары да шактый бит инде. Нәрсә бирә бу гомумән синең күңелеңә? Син аңлашыла, син куанасың, син менә моңа шатланасың. Киләчәктә менә бу алга таба да шушы эш өметле һәм дәвамлы булсын өчен нәрсә эшләргә мөмкин икән? Беренчедән теге тел бетә, төрле сүзләр йөри бит инде. Һәр кеше үзеннән башларга тиеш дип уйлыйм, гаиләдә. Менә гаиләдән үземнең генә балаларны алыйм, бүгенге көндә чыгып китәләр, русча сөйләшеп кайталар. Мин әгәр дә русча сөйләшәләр икән, мин аларны инде ишетмим дә, күрмим дә. Менә шулай итеп тәрбия алып бара кирде. Һәм шул ук Сабан туйлар. Анда бит алар күрә, артистлар күрә. Шундый үзебезнең әби-бабалардан калган гореф-гадәтләр барыбер 11ләп уеннар уйныйбыз бит инде. Көрәшләр, барысы да эшләнә бит, күренә, бала-чагалар кызыксына. Һәм мин аларны һәммәсен шулай ук 5 яшьтән алып анда кем ничек булдырала, үләннәр җыйдырып анда чабып бит инде Сабан туй җирләрен эшләп, менә алар барыр шунда кайнашалар. Кызыксыналар, булышалар. Ана мин аларга әзрәк шунда. Менә шуны кыска гына әйтеп әйтсәк, ниндидер эш дәвамы булсын өчен кемдә дә булса кызыксыну уятырга кирәк. Әлбәттә шулай. Рөстәм белән бик күп сөйләштек без туган ягы турында һәм әлеге минутларда ул башкарган җыр, хәзер башкарачак җыры туган якларына зур сәлам булып барып ирешсә, бик урынлы булыр, шулай бит, Рөстәм? Әлбәттә шулай. Рәхим итегез. Ярсып, йөрелеп, кыен уйный кыен. Туктатырга син янда юк, кыен миңа кыен. Юлларыма гөлләр үскән, кышлар моны шыңлый. Тик мин генә нигәле, ям тапмыймын шулай. Юлларыма гөлләр үскән, кышлар моны шыңлый. Тик мин генә нигәле, ям тапмыймын шулай. Шымнар салып, көннәр ярсып, үтте сыман җырлап. Күңелемдә йөрелеп, алып китте ерак. Юлларыма гөлләр үскән, кышлар моны шыңлый. Тик мин генә нигәле, ям тапмыймын шулай. Юлларыма гөлләр үскән, кышлар моны шыңлый. Тик мин генә нигәле, ям тапмыймын шулай. Күңелемдә йөрелеп, кыен уйный кыен. Туктатырга син янда юк, кыен миңа кыен. Юлларыма гөлләр үскән, кышлар моны шыңлый. Тик мин генә нигәле, ям тапмыймын шулай. Юлларыма
гүлләр үскән, кошлар моңа шыңлый. Тик мин генә нигәле ям тапмыймын шулай. Тик мин генә нигәле ям тапмыймын шулай. Ям тапмыймын шулай. Тик мин генә нигәле ям тапмыймын шулай. Рөстәм Асаев белән тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Безнең тыңлаучыларыбыз арасында, тамашачыларыбыз арасында билгеле төрлесе бар. Төрле холыклысы бар, төрле җырчыларны яратучылар бар, яратмаучылар була. Була яратучылар. Мәсәлән, сорыйсым килә. Рөстәм Асаев, Рөстәм Асаевның тамашачысы кем? Сезнең социаль челтәрдә ниндидер сораштыру, әйтик, яисә ниндидер кызыксыну алып барганыгыз бармы? Кем ул, нинди җинестән ул? Кемнәр тыңлый Рөстәм Асаевны? Кем йөри аның концертларына? Кем Рөстәм Асаевның тамашачысы? Тамашачыларга килгәндә алар төрле була, төрлесе була. Чөнки олы яшьтәге яулык, матур яулыклар киеп сахнәгә килгән, сахнәгә менгән апаларыбыз да бар, чәчәкләр тотып, шуңа күрә менә алардан алып, инде 5 яшьлекләрдә булырга мөмкин, инде анда теге яшьләр төрлечә. Шуңа күрә менә бит инде безнең күп яшь җырчыларга үзләренең тамашачысы булаймы? Миндә инде алар төрлесе, төрле яшьтәгеләр дип әйтәсем килә. Мин инде үземне әллә инде популяр җырчы дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә минем репертуарда да бит төрлечә, төрле җырлар. Шуңа күрә җырларга килгәндә дә, тамашачыга килгәндә дә менә шундый теге чәчәк гөлләмәсе ул төрле чәчәкләрдән җыелып үрелгән булса, ул матур бит, шулаймы? Әйе. Шуңа күрә минем дә җырларга килгәндә дә, мин үземнең концерт программамда урыс җырлары да бар, ретро җырлар да бар, халык җырлары да бар. Шуңа күрә минем үземчә җырчы буларак инде үземнең уем шулай, минем концертка килгән һәр тамашачы үзенә якын булган җырларны күңеленә кабул итеп кайтып китәргә тиеш дип. Ничектер Рөстәм Асаев әлеге менә сорауны яңгыраткач, мин популяр җырчы, алай популяр җырчы түгел дип гән сүз чыкты. Ни өчен? Популяр булыр өчен нишләргә кирәк? Кем соң ул популяр җырчы алайса? Популяр җырчыга килгәндә аларга инде теге 5-10 көн концерт бирүче җырчылар бер шәһәрдә, менә алар инде зур заллар җыючылар, әлбәттә шулай, менә аларга афарин гына дип әйтәсе килә. Җырчылар бит теге һәр тормыш мизгелендә 90-нчы елгы җырчылар бар, 2000-нче бит нулевыйлар диләр инде. Хәзерге заманда менә безнең дә бит татар яшьләрендә җырчылар арасында шулай ук популяр җырчылар бар. Күп кеше тегеләй җырлый, булай җырлый, тегенде ни дип алай берсенә дә әйтергә ярамый. Һәр кеше үзенең шулай җыя ала икән, ул шәхес инде бүгенге көндә теге сахнәдә элек инде әйтик, элегрәк вакытларда ретро җырлар меналар барса да күңелдән, ул теге эмоциональ җырлар дип әйтсәк, бүгенге көндә модный җырлар модада инде, менә модный җырлар. Халык җырларын җырламыйлар дип әйтергә теләүме инде бу? Халык җырларын да алар җырласа, алар барыбер, аларның заманча аранжировкалар, алар барыбер халык аңа рәхәтләнеп җырлый. Менә шулай кичә генә булдык бит инде. Пример, әле свежий пример дип әйтим. Безгә дәртле җырлар кирәк диләр менә. Халык теге регионнарда да дәртле җырлар аларга. Менә инде теге утырган җирдә биеп утыра торган җырлар булса. Мин инде бу мәсьәләне бер кузгаткан да идем, хәтта дәртле җыр тыңлап кына ял итәләр хәзер концертларда дип әйтте бер җырчы студиябызга килгән. Нигә соң салмак кына, акрын гына шундый моңлы җырлар тыңлап ял итеп булмыймы ни соң ул? Менә шуңа шаккатам әле. Бу бик урынлы сорау инде. Әйтеп үттем бит инде, бүгенге көндә шулай ял итеп буламы соң? Менә мин алай ял итә алмас идем. Шулай ук. Гел генә дөмбер теге нигә ударныйлар белән генә ул ял итү булмый бит. Ул күңел ачу була. Тамаша артистка карата тамашачы да шундый. Ул андай салмак җырчыга, андай теге килеп бейсе килә торган тамашачы килеп утырмый инде. Алар белеп киләләр. Алар килә
шын күңелдән ял итәргә. Биеп, рахатландырып, шунда бергә биеп, җырлап, менә шундый форматка күчеп бара бүгенгесе концертлар безнең. Халык менә шулай итеп. Бу кызганычмы? Халык шатлана икән, рахатланып ял итә икән. Нинди кызганыч булырга мөмкин? Минем уемча кызганыч түгел. Менә без еш кына әйтәбез, без татар эстрадасында хезмәт куючы сәнгать әһелләре, җырчылар халыкка ияреп бара. Хәзер халык артыннан иярә. Менә халык таләбе буенча эшли. Бит әйтәбез, җырчылар алар үзләре тәрбияләргә тиеш дигән сүз бар бит әле. Элек менә безнең чорда дип әйтик инде, без инде хәзер яшьләр җилбәзәкләр түгел, өлкән буынга кереп бара торганбыз да, бәлки безне шулай әйтәләр иде. Әгәр дә син сәхнәгә менә баскансың икән, синең әйтер сүзең бар икән, димәк син тәрбияләргә тиеш. Менә монда киресенчә булып чыга түгелме соң, Рөстәм? Әлбәттә шулай. Бүгенге көндә беренчедән радио телевидение тәрбияли. Күп тамашачыны радио телевидение тәрбияли. Элек тә шулай ук, чөнки элек нишләп беренчедән җырчылар да күп булмаган. Икенчедән җырлар зауклы булган. Аның радиодан бер генә тыңлыйлар иде. Менә минем олырак яшьтәге абый-апалар сүзеннән әйтәм инде бусын. Тыңлыйдык та бер тапкыр, без аны икенче көнне җырлыйдык ул җырларны ди. Чөнки анда сүзләре дә мәгънәле, көе дә мәгънәле туры килеп тора. У күңелгә кереп кала. Бүгенгесе көндә салют. Менә һәр җыр ул менә әле ишеткәндә, тыңлаганда рәхәт, һәм ул онытыла. Барысы дип әйтмәс идем, Рөстәм. Юк, барысы да булмас. Шундый күңелгә үтеп керә торган җырлар бар. Алар бар. Ну, күңелгә үтеп кергәннәре алар үтә инде. Әмма ләкин күбрәге 90% җыр хәзер менә җырлаганда рәхәт, шунда кеше рәхәтлеген ала да оныта. Рөстәм Асаев нинди җырлар тыңлап ял итә? Минем инде бөтен хәзер әйтсәм кешеләрне куркытырга мөмкин. Әмма ләкин классик әсәрләр тыңларга яратам. Урыс, Брашул Глещенко, Магомаевлар минем моны рәхәтләнеп минем күңелемә, чөнки консерватория дигән әйбер бар күңелдә. Менә шушы консерватория инде ул ничектер безне бер нигә границалар киртәләр дип әйтим инде. Шул киртәдән чыгармый. Чөнки шуңа күрә инде тугарылып, теге нигә чыгып киткән ат кебек хис итеп булмый. Чөнки моны консерватория безгә ала килешми дигән әйбер бар. Безгә бары тик бөек җырлар, бөек җырчыларны тыңлап киләчәккә дә нинди дә булса, процент безнең дә бит тамашачылар бар, Аллага шөкер. Безнең дә шундый сәнгатьне тыңлаган кешеләр бар. Менә шуңа күрә бу тормышта һәр тамашачының үз җырчысы булырга тиеш, шулаймы? Шулай. Шуңа күрә инде безнең юл шулай булырга тиеш. Алайса тагын бер сорау. Артистның бурычы нидә? Бүгенге көндә шул хакта сүз кузгатыйк әле. Миссиясе нидә җырчының? Миссия менә шул инде ул. Халык җыеп, халыкның күңелен күреп, төрле вакытлар була бит, ул була шатлыклы минутлар, була кайгылы минутлар. Һәр вакыт нинди генә минутлар булмасын, адәм баласына күңеленә якын булган һәм тынычландырган җырлар булырга тиеш. Сәнгать булса, безнең җырларыбыз булса, киләчәгебез бар дигән сүз. Ул спортлар ниләр барса да кирәген сүз дә юк. Әмма ләкин нинди генә әйберләр булмасын, җыр белән кешеләрне каршы алып, үзеңнең сәнгатыңны, син нинди милләт, шул милләтеңнең җырларын, халык җырларын, биюләрен күрсәтеп, нинди генә теге чит ил кешеләре булмасын, алар рәхәтләндереп тыңлыйлар, рәхәтләнеп, менә ничек икән татарларның биюләре, вот нинди җырлар икән. Менә шушы тәрбияле кешене. Һәм безнең киләчәгебез дә, балаларыбызга да ул күчеп барырга тиеш. Рөстәм, син хәзер пафослы сүзләр әйтәсең, әйме? Менә хәзер менә шулай җырлаганнарын карап тәрбияләнә, әйме? Шундый биюләрен карап. Әйдә күз алдыннан үткәрик, менә бүгенге көн эстрадасы. Ничек биюләр? Ничек җырлыйлар? Ничек итеп концертларны оештыралар? Сүз дә юк, аның бернинди начарлыгы да юк. Ул мин аны начар булган өчен дип әйтмим. Ләкин киләчәк буын, менә татар халкы шулай итеп биегән, әйме? Менә татар халкы шулай итеп җырлаган дип тәрбияләнәчәк бит. Ул ягы бар түгелме соң? Безнең бүгенге көндә, Аллага шөкер, дәүләт җыр һәм бию ансамблебыз бар Татарстанда. Андагы искитмәле җырлар һәм биюләр инде искитмәле бит. Күрсәтәбез. Фольклор ансамблебыз бар. Үзебезнең милләт Айдар абый, Файза Рахманов җитәкли.
Шул ук җырчыларга килгәндә профессионал җырчылар бар бит алар. Классик әсәрләрне җырлыйбыз. Булды дәлилләдең, килештең. Шулай. Менә шушы эталон булырга тиеш. Эстрада ул һәр вакыт булган инде. Ул эстрада булсын, ул бит һәр әйтеп үттем бит инде, һәр җырчының үз тамашачысы була. Әмма ләкин безнең менә дәүләт уровенендә дип әйтик, менә шушы җырларыбыз бар, биюләребез бар. Менә шуларны без югалтмаска тиеш. Һәр сүзе үлчәнгән, һәр сүзен җиренә җиткереп, фикерен җиренә җиткереп, алай гына да түгел, дәлилләп әйтә белүче Рөстәм Асаев студиябызның кунагы. Рәхмәт. Чөнки мин бу сорауларны күп кенә җырчыларга бирәм, ләкин ниндидер икеләнү сизелә. Менә рәхмәт шушы җавапларың өчен, һәм мин бик канәгать калдым. Һәм тагын да канәгать булыр идем, тагын бер җыр тыңласак, һәм тамашачыларга да әлеге җырлы ишеттерсәк. Яхшы. Җәлил дус нинди җырны куя инде хәзер? Нишләргә дип атала? Юл табалмый торам киләчәккә, алдым әле буран эчендә. Ут ялмаса ярсу йөрәгемдә, сөйләп буламын кешегә. Өннәрмдә әллә адашумы, булса ташумысың төшләрдә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң миңа, нишләргә? Өннәрмдә әллә адашумы, булса ташумысың төшләрдә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң дуслар, нишләргә? Оңга китсәм оңар микән юлым, солга китсәм язмышы сынармы? Баштан аяк күмәрме бу дауыл, әллә соң бер ярсып тынармы? Өннәрмдә әллә адашумы, булса ташумысың төшләрдә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң айгөле, нишләргә? Өннәрмдә әллә адашумы, булса ташумысың төшләрдә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң безгә, нишләргә? Синнән миңа, миннән сиңа юлны табылар инде икеле. Тик йөрәгем мәңге синең белән шул буранда калыр шикелле. Өннәрмдә әллә адашумы, булса ташумысың төшләрдә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң миңа, нишләргә? Өннәрмдә әллә адашумы, булса ташумысың төшләрдә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң дуслар, нишләргә? Бергәләнә җаным, үзгәләнә, нишләргә соң безгә, нишләргә? Яшәргә дә безгә, яшәргә. Бергәләнә җаным, үзгәләнә, яшәргә дә безгә, яшәргә. Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев студиябызның кунагы. Инде вакытыбыз шул кадәр тиз узып киткән, Рөстәм, сизми дә калганбыз. Сәгать Кызганыч. 1 сәгатьтән артык сөйләшеп утырабыз икән. Тере тавышка җанлы концерт. Менә мондый концертларны без инде хәзер ниндидер бер майлы калҗа кебек тәкъдим итәбез. Менә мондый концертлар әйтик телевидениедан, радиодан ишетелеп торып, шулай ук инде зур сәхнәләрдән шундый концертлар күрсәтелеп, тамашачыга тәкъдим ителеп торганда, бүгенге көн
тамашачысын да тәрбияләп булыр иде. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көн артистлары да күпмедер дәрәҗәдә үз эшләрендә эш алып бара дип санарга булыр иде. Бу минем фикер. Рөстәм Асаев килешәм бу фикер белән. Әлбәттә килешәм, Айгөл. Бик зур рәхмәт сезгә менә мондый искитмәле идея, проект өчен әйме. Бик зур рәхмәт. Беренчедән, җырчы ул җырларга тиеш. Ул теге авыз ачып, үзенең теге компьютерда тәмләткечләр белән үзгәртеп, анда инде үзенең тавышы да анда 2% тавыш калырга мөмкин. Мына шуңа үзләре ләззәтләнеп, рәхәтләнеп, теге йөрүче бөек җырчылар дип уйлаучы җырчылар өчен бу менә мондый җиргә алып килеп җырлатырга кирәк, әлбәттә. Һәм инде гомумән алганда җырчы ул җырларга тиеш. Нинди генә состояниедә булса да, ул җырчы һөнәре ул бик җиңел профессия түгел. Аны күпләре инде җырлап кына җырлыйсыз диләр. Әгәр дә профессионал шын мәгънәсендә бу җырлыйсың килсә, бик күп әйберләргә киртә куясың. Иртәгә җырлыйсы булса, бүген теләгән әйбереңне дә ашамаска мөмкин. Анда орехтыр, нидер, семечкалар дип әйтергә, яраткан әйберләрем, әмма ләкин тыелам, чөнки ул связкаларга начар. Шуңа күрә ул тәрбия. Ул фонограммага любой вакытта чыгып җырлау, ул җиңел эш һәм алдау дигән әйбер. Алдашу бит инде, барыбер ничек тә булса. Шуңа күрә биюче биергә тиеш, җырчы җырларга, баянчы уйнарга тиеш. Баянда яхшы иттереп, инде безнең Айгөл Хәйруллина матур иттереп радиода һәм шулай матур концертларда алып барырга тиешләр бит. Монда миңа да өлеш чыкты. Әлбәттә шулай. Рәхмәт, әйтәм бит, интеллигент. Һәрбер нәрсәне матур итеп җиренә җиткереп әйтә белә. Рөстәм, бик зур рәхмәт. Шушы студиябездә кунак буларак кабул итүебезгә без бик шат. Һәм инде киләсе очрашуларга кадәр җырмыңнан аермасын. Алла сәламәтлекте бирсен сезгә. Амин. Иҗади уңышлар телибез. Барчабызга да шундый теләкләр. Бер генә тагын әйтәсе. Бик зур рәхмәт беренчедән Болгар радиосына, үзебезнең шулай милләттәшләребезгә шундый искитмәле тапшырулар, җырлар аша менә инде юлда барганда да рәхәт, Болгар радиосын тыңлап барсаң, күңелле, матур халкыбыз белән аралашып яшибез. Шулай бит, менә шул турыдан-туры эфирлар дип әйтәбез, телефоннар аша апаларның шундый матур теләкләрен тыңлыйбыз. Барыбызга да без шуннан да милләттәшләребез исән-имин булып, дөньяларыбыз тыныч булып, һәр вакытта шундый позитив ноталарда гына күрешергә язсын, аралашырга язсын, барыбыз да бәхетле булыйк. Амин. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Шушы урында нәрсә әйтәсе килә? Үзебезне алданмыйк. Һәм фонограммага җырлап йөрүчеләргә дә алданмыйк. Рөстәм Асаевның сүзләре белән 100% килешергә булыр иде. Дуслар, бүгенгә тапшыруыбыз инде тәмам. Бер атна сизелми дә узып китер. Телекраннар каршында һәм шулай ук Болгар радиосы дулкыннарында киләсе очрашуларга кадәр дип мин Айгөл Хәйруллина бүгенгә сау булашам. Сәхнәдәш тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Киләсе очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, Айгөл белән